Алдагы котлау сәламебезне без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 22 яшьлек матур туган көнен батыр егет Мавлютов Марс Наил улы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны әпкасы Роза, бабасы Каюм Рахманкуловлар, әнисе Зөлфия, әтисе Алик, сеңлесе Зарина, энесе Эмир, апасы Гүзәл, кызы Эльвина, апасы Лилия котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Иске атлаш һәм Тольятти шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә мин аңа җиткерергә тырышачакмын. Татлы балабыз, сөекле улыбыз һәм оныгыбыз 1999 елның 5 июлендә Иске Атлаш авылында дөньяга килде. Яратып балалар бакчасына йөреп, авылда ук мәктәп бусагасында атлады. Ләкин 2нче сыйныфта гаиләләре белән ук алар Тольятти шәһәренә күчеп киттеләр. 2016 елда 9нчы сыйныфны тәмамлап колледжга укырга керә. Үзе теләп электрогаз сварчик һөнәрен үзләштерә. Укып бетерүгә яшь егетне 2019 елда армиягә алалар. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп, 2020 елны янәдән үз шәһәренә әйләнеп кайта. Балабыз бер көндә тик тормый. Ул вахтылап эшкә урнашты. Аллага шөкер, мәрхәмәтле оныгыбыз безне дә әби бабасы белән онытканы юк. Мөмкинлеге чыккан һәм вакыты чыккан саен туган авылына килеп, хәлебезне белә. Без аны бик яратабыз. Һәр вакыт сагынып көтеп алабыз. Үзеннән соң туган энесе һәм сеңлесе өчен дә балам бик абруйлы абый булды. Аларга төрле яклап терәк булып матур яшәп килә. Әти-әнисенең улы сөенеше, безнең горурлыгыбыз булган оныгыбызны, энебезне бүген матур туган көне белән котлап, күңел түребездә булган иң җылы теләкләрне генә җиткерәсебез килә. Балам, сиңа бүген әле яңа гына 22 яшь. Гомер чорыңның күркәм мизгеле дисәк шиксез ялгышмабыз. Сиңа алтыныбыз бар эшеңдә дә уңышлар. Һәр уйлаган ниятең тормышка ашуын, максатларыңа ирешүеңне телибез. Раббым, тискәре һәм дөрес түгел юллардан сиңа атларга язмасын. Начар кешеләрдән, начар сүзләрдән Ходай сине үзе араласын. Бүгенге көнгә кадәр йөзебезгә бер дә кызыллык китергәнең юк. Әти-әниеңнең әйткән сүзеннән чыкмыйча, безнең киңәшләрне тыңлап яшисең. Алда да шундый ук акыллы бул. Фәрештәләр үзләре сине канатлары астында саклап йөртсеннәр иде. Мәрхәмәтле һәм игелекле бул җаныкаебыз. Юлларыңда чын мәхәббәтеңне очратып, алда үз гаиләңне булдырып, сөеп һәм сөелеп яшәргә насыйплар булсын. Без сине барыбыз да бик яратабыз йөрәгебез. Әле ярый бәхетебезгә син улыбыз тугансың дип еш кына кабатлыйбыз. Балакаем, бәгыр җимешем син, сөеп биргән Ходай бүләгем. Гомер барда балам бу тормышта мин булырмын синең терәгең. Саклап, яклап сине җил давылдан үстердек без назлап, яратып. Әни кеше шулай гомер буе бала диеп яши, җан атып. Бәхетле бул балам, тәүфыйклы бул, гомереңне бирсен бер Аллам. Тормышымда син бит яшәү мәгънәм, бик яратам сине, багалмам. Ул бәхетле булса, мин бәхетле балам кулында. Раббым, минем бәгыр җимешемнең фәрештәләр торсын юлында. Күзләрендә сагыш, моңын тойсам, тән ярасын күрсәм баламның. Тормышымның бер кызыгы калмый, газап утларында янамын. Балаларым тик бәхетле булсын, шушы теләк уйда, күңелдә. Я Ходаем, насыйп итә күрмә бала борчуларын күрергә. Һәр ананың бәхет ачкычлары кайнар учларында баланың. Балаларым, сезгә чын күңелдән олы бәхет теләп каламын. Кадерле Марс, бар изге теләкләр чынга ашсын. Алдагы җырда сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Күзләреңә тутырып карыйм улым, карашыңда күрәм үземне. Тыңлыйм синең сабыр акыл белән, йомшак кына әйткән сүзеңне. Җылы яктысы син, алмасын масныклы терәгем. Иң матуры минем әнием дип, тибә синең олы йөрәгең. Гомеремнең җылы яктысы син, алмасын масныклы терәгем.
матуры минем әнем дип тибә синең олы йөрәгең. Иртә таңнан хәлем белешәсең, хәтер саклап калып игелек. Гөл чәчәкләр бүләк итәсең син, бәйрәм саен миңа иң элек. Гомеремнең җылы яктасы син, алмасынмас ныклы терәгем. Иң матуры минем әнием дип тибә синең олы йөрәгең. Гомеремнең җылы яктысы син, алмасынмас ныклы терәгем. Иң матуры минем әнием дип тибә синең олы йөрәгең. Юанышым минем йөрәк парам, гомеремдә ныклы терәгем. Рәхмәтеннән ташламасын Ходай, шушы сиңа изге теләгем. Син, алмасынмас ныклы терәгем. Иң матуры минем әнием дип тибә синең олы йөрәгең. Гомеремнең җылы яктысы син, алмасынмас ныклы терәгем. Иң матуры минем әнием дип тибә синең олы йөрәгең. Иң матуры минем тибә синең олы йөрәгең. Бәхетле булсын